Кыш бабайды тартып алдылар, курайды ла үзләштерделәр. Күршеләрдә әйтәм, былтыр Татарстан кыш бабай һүзен патентлап, рәсми кулланышта үзләре генә файдалану хукугы алгайны. Быел курай атамаһын патентлап аптыратты. Үзебезнекеләр йоклагас ни хәл итәһең инде, өлгерҙәр дип тынысланыр идек тә. Тугандаш халыктың кайһы бер вәкилләре хәлде үтәлә катмарлаштырып ебәрде. Башкортларда курай дигән уен коралы булмаган ул, дип киң тамашага фәстер үсүләрдә табылды. Был инде безне бөтенләй ханга хукмау. Курай тамырларының кайдан башалуын Азат Галиуллин барлана. Көнгә кадәр башкорт курай дип кенә белә идек. Минем белүемчә, без 1000 еллык халык, ул вакытлардан уже курайлардан уйнаганнар. Имеш тапшугаларда күрше республикала милли уен коралы тергезелә башлаган. Исеме лә яңгырауыклы. Курай. Күптәр уны башкорт милләтенә генә хас музыка коралы дип анаганда, ысынында татар халкының да борынгы курае булган икән. Тик билдәле булуынса ул һыбызгы. Әгәр курай икән, димәк башкорт халкы киятендәге сыңрау торнала. Бак тиһәң тәүдә күршеләрдә сыңлаган булып сыга түгелме? Тынлы уен коралында үзләү алымы тик башкортларда гына кулланганы билдәле. Курай менән кушылып үзләү бүтән бер халыкта ла юк. Курайга кушылып үзләү. Айрым үзләүгә килгәндә, әгәр үзләү сәнгате булмаһа, уның төрле исемнәре булмас иде. Мәсәлән, безнең Ушал районында үзләү тидәр, кайдау тидәр. Шулык Силәбе өлкәһендә лә кайдау тидәр. Белорет районында Мөхәммәд Толибаев әйтмеште, бездә Хузлау тидәр. Кайбер бер урында Хуздау тидәр. Шуннан үзләүнең икенче исеме Тамак Курай тидәр. Шулай да тик башкортларга гына хас курайда уйнап үзләү дә башка халыкларда ла кулланыла икән. Юк, кулланып калмай. Тергезелә тиелгән бит язма исемендә. Әйткәндәй, был видео герояла Учалы егете. Ярары күршенеке икән, тимәк күршеләрдеке. Уйлап караһаң, быгаса башкорт музыка коралы ханалган. Курайдан агылган моң. Бәлки уны ла шулай ук татар халкыныкы тиергәлер. Тик курай көйе астында башкарылган бейү композициялары мәсәлән, вакытында данлыклы балетмейстер Фәйзи Гаскаров койган бейүләр дә билдәле булуынса кайдандыр үзләштерелмәгән. Башкорт халык риваятләреннән дигезләнеп сәхнәгә сыгарылган. Курай моңы бейү хәрәкәтләр органик рәвештә бергә үрелеп үскәс, ул әлбәттә табигылык бирә һәм асын мәгънәһендә башкортның характерын, халкын, фигылен, тарихын, эске дөньяһын сагылдырга торган органик берләшмә төзәргә кирәк. Башкортлар гына бит. Әйттем бит инде 2000 ел уйнайбыз ошо курайда. Кем тартып ала аны? Бердә 1000 ярым елдан ашыграк безнең көйбез хакланып килә сыңрау турына. Курайда гына уйналган көй. Оның һүзләре лә булмаган. Менә ул вакытта башкортлар табынгандар торнага. Ише мусульман диненә хәтле мәле ул курай булган безнең халкыбызда. Шугала башкорт халкына гына хас милли музыка коралының исемен ничек тә булса файдаланырга тырышу урынһыз ди ардаклы курайсылары. Меңдәрсә елдар хакланып буындан буынга тапшырыла килгән озын көй, тарихи йырдар гомумән башкорт милләтенә бәйле. Булмагасын ничек тергәдән? Шәһәдәп карайм. Кабул итәргә теләүселәр бардыр. Алар бар, чөнки алардагы юк. Шуның өчен бу турыда фикер йөртү, ул бар дип әйтү, ул зур хилафлык. Әйткәндәй, тарихи мәгълүматларга мөрәҗәгать иткәндә курайга бәйле язмалар, архив материаллар җитерлек. Уларда ла курай башкорт халкының тынлы уен коралы дип телгә алына. Салават Юлаев, Байык Сәсән, Ишмулла Дилмөхәмәтов. Был исемлекте артабанда дәвам итәргә мөмкин. Улар барыһы ла дөнья кимәлендә абруй казанган шәхестәр. Ямабай Исәнбаев курайда башкорт халкы йырдарының 200 дан композицияны башкарган. Сыгышы менән тотыш дөньяны таң калдырган. Был фото 1925 елда төшерелгән. Ул казак фольклорчысы Жаркам Шәкәримнең шәхси архивыннан алынган. Хүрәттең һул ягында үзбәк биюсеһе Тамара ханым, уртала казак халык Әмри Кашаубаев, уңда башкорт курайсыһы Ямабай Исәнбаев. Фото Париж сәхнәһендәге сыгышты күз алдына баттыра.
Кешенең матурлыгы һәм бөеклеге уның ябайлыгыннан, кайбердә ихласлыгыннан асыла. Һәм тик менә ошо Уралтау араһында менә ошондай теге үлән үсеп чыга бит инде. Һәм безнең менә курайыбыз менә ошо үләндән эшләнә. Шуңа Аллага шөкер, бу безнең халкыбызга, башкорт халкына бик зур бүләк. Корал атылган мәлдә илһам ышымып кала диләр, әмма һугыш яландарында ла югары сәнгать өлгеһенә урын табылган. Башкорт милли уен коралы 1812 елгы Ватан һугышында уйналуы билдәле. Был тәңгәлдә төньяк амурларын мисалга килтерүдә җитә. Башкорттар Парижда сакта Франциягә килгән ардаклы инглиз язучысы Вальтер Скотт төньяк амурларының калала узгарган көнкүрешен мавыгып язган. Инде Бөек Ватан һугышы елдарында тыныс вакыттарда курай уйнаучыларда шулай күп булган. Улар шул рәвешле моң аша яу яраларын баскан. Башкорт яугерен атһыз, курайһыз күз алдына килтерү бик кыен, әлбәттә. Был һәркемгә мәгълүм. Сибай руднигының машинисы Шәриф Әхмәтшин фронтка үзенең курайын ала, үзеннән бергә 7 курайын да ала. Гайфулла Сарбаев та ошо 12-нче башкорт кавалерия дивизиясы сафтарында хугышкан һәм ул да курайын һәр вакыт үзеннән алып йөргән. Әйткәндәй, узган буаттың 70-нче елдарында курай бераз һүнә биреп калган. Совет осырының каты цензураһына эләгеп, халыктың бик күп өлеше милли музыка коралыннан баш тартырга мәҗбүр була. Ул вакытта курай тартусы милләтчелектә гаепләнгән. Шуга карамастан ата-бабаларыннан калган аманатка тугрылык хаклап калучылар да була. Шуларның береһе Гата Сөләйманов. Курайга гашык кеше буларак сәхнә астаһы гомер буе милли уен коралыбызны пропагандалай. Узак еллар Башкортстан төбәкләрен гизеп 250 тирәһе йыр һәм легенда туплай. Шуларның 750-һен, ягъни курайда нисек уйнау осталыгын күрһәтеп, матбугат басмаларында бастыра. Хезмәттең 50-бе гыйльми басмаларга индерелә. Курайга музыка коралына беренче патент алырга ярамай, ул бит халык музыка коралы. Менә башка халыктар дигәндә менә уйна әйткәндә, минеңчә безгә тынысланыр кирәк. 75-76-77 елларда училищега поступать иттек бит инде. Ул вакытта әле без үлән курайда гына уйный башлагайнык. Бездән көләләр ине. Шул вакытта маскал итеп көлгән кешеләр хәзер безнеке дип әйтергә хакы бармы? Илаһи, табигый музыка коралы аша буаттардан буаттарга рухи көс биреп, халкыбыз тарихын язып килә башкорт курае. Тамырынык, бердәмлек менән генә түгел, уның рухи байлыгының күп төрлелеге менән ныклы дип әйтергә мөмкин халкыбыз. Димәк, бөек курайды ла көн баештан искән бер елдә бөгә алмас. Буга хатта курай исемен нисек тә булһа файдаланып, энциклопедияларга индерү дә берниме өстәмәй. Чөнки тарихы юк. Тарих бу хакта бер нәмә лә һөйләмәй. Азат Галиуллин, Роберт Дәләтбердин, Алтын ай яңгыртары.